да Господь Бог учинит душу его, и где же праведнее упокояются. 30 январда Зәйдә махсус операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча хәлак булган Василий Каплин белән хушлаштылар. Ул Александр Бистәсе авылында туып үскән. Озату чарасы авыл ширкәвендә җиназа уку белән башланды. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Василий Каплин 2006 елның декабрендә армия сафларына алынып, шик сакчысы гаскәрендә хезмәт итә. Хәрби бурычын үтәгәннән соң хезмәтен 10 ел дәвамында контракт буенча дәвам иттерә. 2018 елдан оборона министрлыгы килешүе нигезендә хезмәт итә башлый. Василий Каплин белән хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика җитәкчелеге исеменнән Василий Каплин гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Мы скорбим вместе с вами, скорбит весь район, скорбит вся республика. Никакие слова не заглушат боль утрат. Но хочу, чтобы родители знали, вы вырастили настоящего героя. Наши воины, настоящие наши мужчины, нередко рискуют собой, защищают нас, жертвуя ценой собственной жизни. Василий Каплин белән хушлашырга район шик сакчылары оешмасы вәкилләре дә килгән иде. 28 майларда бәйрәмгә кайта иде, пограничник булып хезмәт итте. Отпускаларда гел бергә очраша идек. Безнең өчен бик зур югалту. Өлкән прапорщик Василий Каплин белән хушлашу митингы чәчәкләр салу белән тәмамланды. Ул Зәйнең Мирный бистәсе зиратында җирләнде. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.